Үткәннәрне уйлап утырганда, төшә искә сабый чакларым, Мәгъсүмәнә йөгереп уйнап йөргән зар, хәсрәттән хали чакларым. Исемә төшә япь-яшь Зифа талдан ясап алган атыма атланып, камчыларым тотып талга сугып, сикереп чабуларым шатланып. Бар иде дим, һич тә иренмичә, балык тоту сулар буенда. Эсселәсәк, төшеп су кыенып, тагын китүләрем уенга. Уйнап баргач, кайтып, ашап-эчеп, янә китә идек уйнарга. Я җиләк җыярга, я урманга, я Уралга, я су буйларга. Бар да кызык булган ул вакытта, кайгы-хәсрәт бер дә булмаган. Вөҗүдләр пак, мәгъсүм, калебләр саф, кара таплар кер дә булмаган. Уйлап-уйлап үткән вакытларны чагыштырып соңгы хәлемә, нигә элек алай, хәзер болай, хәйран булам дөнья хәленә. Ник үстердең мине? Раббым, бикәр сабый булып торсамчы димен, һич кайгысыз рәхәтләнеп уйнап, сикереп чабып йөрсәмче димен.